Рифия Рәкип кызы Салихова хөрмәтенә алдагы котлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы аны якын туганнары Яфаровлар гаиләсе, Фәридә, тормыш иптәше Марс, уллары Руслан, киленнәре Әлфия, оныклары Расул, Самир котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Рифия Рәкип кызы Салихова дигән исем район күләмендә күпләргә таныш. Әйе, озак еллар намыслы килеш хезмәт итүче, олы хәрефтән укытучы. Сәхнә түрендә күпләрне моңлы тавышы белән җәлеп итүче иҗади кеше. Бәхетле хатын һәм газиз ана. Безнең өчен сөекле кардәш, дуслары өчен чын дус та ул. Хатын кызның холкы турында аның тирә-юне сөйли. Без Рафаил белән алар туган җирләрендә матур ояларын корып, күркәм йорт салып, күпләргә үрнәк гаилә буларак яшәп киләләр. Яздан алып көзгә кадәр аларның тирәләре чәчкә гөлгә күмелгән. Шиләгенә күрә капкашы дигәндәй, алар бер-берсен тулыландырып, матур балалары өчен янып үчеп яшәүче әтиян иде. Руфия һәр вакыт ачык күңелле, олы җанлы, аеруча кунакчылда. Кайчан килмә аның өендә тәмле аш исләре, сый тулы табыны белән каршы алып, рәхәтләнеп сөйләшергә сүз табып яши ул. Сыкланабыз кадерле кешебезгә һәм горурланабыз да алар белән. Кадерле кешебез, руфугыбыз, рөхсәт ит сине чын күңелдән матур юбилеең белән котларга. Исәнлектә, саулыкта, кыенлыклар күрмичә, балаларыңның рәхәтен күреп озын-озак яшә. Рафаил белән никадәр язган гомерләрегезне парак кошларда яратышып, күгәрченнәрдәй гөрләшеп узыгыз. Эшендә уңышлар, юлларында бары яхшы кешеләр генә очравын телибез. Без сине бик яратабыз. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Кайчан барсак, киң күңелең белән, каршылыйсың ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә, синең әйткән җылы сүз белән. Эзләсәң дә табып булмый, синең кебек изге җаннарны. Кулдан килсә бүләк итәр идек һавадагы йолдыз, айларны. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез. Шатлык тулы куанышлы, озын гомер сиңа телибез. Руфугыбыз, газиз җаныбыз, менә бәйрәмең җитте. Күк йөзендә йөзгән болыт таралып якка китте. Күрәсеңме, кышкы кояш сиңа җылы елмая, назлы нурын сирпеп сиңа биектән бәхет кыя. Килер язлар озакламый, алда көтә гомерләр, синең хөрмәткә сайрарга сандугачлар килерләр. Котлы булсын туган көнең, ашсын чынга хыяллар, әле яры әти-әниең безгә сине туганнар. Хөрмәтле Руфия Рәкибовна, алда сезгә бүләк буларак җыр яңгырый, рәхәтләнеп тыңлагыз. Бәхетләрең тулып ташкан зур хыяллар кырасың. Кадерләрен бер гомернең, елларның алтын чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Кадерләрен бер гомернең, елларның алтын чагы. Матур тормыш куанычлар, теләп калабыз тагы. Дусларың килгән кызларга бөтен дөнья нур чәчә, ак чәчәкләргә